27 мая 1920 года был подписан декрет об образовании Татарской автономной Советской Социалистической Республики. За короткое время были созданы новые отрасли промышленности, открыты новые образовательные центры, произошел расцвет национальной культуры. Республика стала одной из кузнец Великой Победы, производя различные вооружения, обмундирование и обеспечивая фронт продовольствием. Сугыштан соңгы 10 еллыкта да республиканың үсеше дәвам итә. Ул фән һәм технология үзәгенә үрелә. Эшкәртү сәнәгате зур үсеш ала. Авиатөзелешкә, исәпләү техникасы җитештерүгә, бай нефть чыганакларын үзләштерүгә нигез салына. Шулман яры буенда нефть һәм химия комплекслары, данлыклы КАМАЗ төзелә. Татарстанда җитештерелгән продукция халыкара сәүдә базарларында дәрәҗәле урын алып тора. Республикабыз шулай ук авыл хуҗалыгы өлкәсендә дә бөтен ил күләмендә иң алдынгылардан санала. Татарстанның яңа тарихы дәүләтчелек үсешендә мөһим бер чор булып тора. 90-нчы еллар башында җәмгыятьнең күп кырлы үсешенә, шулай ук республикада төрле милләт һәм төрле дин вәкилләренең үзара татулыгын ныгытуга аеруча зур әһәмият бирелә. Сегодня Татарстан – один из опорных регионов страны, который последовательно поддерживает курс на строительство сильной России. Успехи республики – результаты труда многих поколений татарстанцев. Несмотря на сложности, мы уверенно смотрим в будущее. Вперед, родная республика! Безнең ватаныбыз Татарстан!